Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәерле көн, хөрмәтле тыңлаучылар. Микрофон алдында журналист Нәсим Акмал. Бүгенге тапшыруның темасына бер шигырь сәбәпче булды. Тузга язган сүзләр генә калыр, дөрес сүзләр калыр безнең хакта, дип язган иде Мөдәррис әгълам. Менә шул юллар искә төште дә сискәндерде. Чыннан да адәм баласы бу якты дөньяда яшәгән чагында фанилек тузаннары арасында йөреп, төрле төсләргә, төрле килбәтләргә керә, аның турында төрле сүзләр йөри. Инде бакыйлыкка китеп барып, еллар үткән саен әлеге тузаннар тарала һәм шәхеснең чын асылы, үзәге ачыла. Менә без дә Татарстанның халык шагыйре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Мөдәррис әгъламның шигырьләренә салынган әнә шул асылын еллар үткән саен ачыграк аңлый барабыз. Ходай Тәгалә безгә нинди улы шагыйрь биргән булган икән бит дип төшенә барабыз. Аның фикере, хисе, әйткәннәре бүген менә шушы буталчык бер вакытта безнең өчен зиһен һәм күңел ихтияҗына, кыйбла нәмәгә әверелде. Мөдәррис әгълам үзе исән вакытта да 1960-нчы, 70-нчы, 80-нчы елларда туып үскән милләттәшләребезнең зыялы катлавына көчле йогынты ясаган, аларның шәхес булып формалашуына этәргеш биргән шагыйрьләрнең берсе булды. Һәм менә ул калдырган рухи ризыкны бүген мәйданга чыккан буыннарга да тапшырып бару таләп ителә. Монысы инде безнең бурыч. Тапшыруыбыз нәкъ менә шул максат белән әзерләнде. Моңа кадәр сөйләгәннәребез тапшыруыбызга бер сүз башы булды. Хәзер яңгыраячак җырдан соң без Мөдәррис Әгъләмов турында сөйләшүебезне, аны искә алуыбызны дәвам иттеребез, шагыйрьнең үз тавышында ишетербез, җырны тыңлыйк. Мөдәррис Әгъләмов шигыре Риф Гатауллин көе Серле йөрәк. Аны Гөлзадә Сафиуллина башкара. Миңа баккан күзләреннән үбәм синең башы, үбәм миннән башкаларга булмасын ул гашыйк. Күзләрең белән дөрестан киртегеннән үбәм, ямсыз күзләр караганда алар төшсен түбән. Йөрәгемнән үбәм, күренмеш шул йөрәк, аю йөрәк, төрле йөрәк, яши тирәнләрәк. Йөрәгемнән үбәм, күренмеш шул йөрәк,
Эфирда Татарстан дулкынында әдәбиятта Тукай рухын дәвам иттергән әдипләребезнең берсе, күренеклесе Мөдәррис Әгъләмовны искә алабыз. Безнең радио фондында, шулай ук радио хезмәткәрләренең шәхси архивларында шагыйрьнең үз тавышы сакланган тапшырулар, аерым әңгәмәләр, аның үз укуындагы шигырьләр шактый. Бүген без программада әнә шул мирасны хәрәкәткә китерербез. Башта шигырь тыңлыйк. Мөдәррис Әгъләмовның 1970 еллардагы язмасы. Яралганмын кара туфрагымнан, Идел судан, халык җырларыннан. Ак яулыклы татар карчыгының яргаланып беткән кулларыннан. Яралганмын әнкәм көлтә итеп бәйләр өчен җыган учмалардан. Көлтәләрдән учма булып кына безгә килеп җиткән кыссалардан. Яралганмын җил давыллар узып исән калган агач башларыннан. Диварларга нигез булып яткан истәлекле кабер ташларыннан. Яралганмын халык иҗат иткән табышмактан. Әйе, табышмактан. Әткәм хыялланып эзләп йөргән, җавап итеп әнкәм мине тапкан. Тапкан табышмакка җавап итеп, шулай тапкан әткәм эзләгәнен, тик барыбер бер табышмак булып калган минем һәрбер күзәнәгем. Үзе сайлап йөрсен, дөнья күрсен, еллар минем аяк кулны шишкән, тапкырлыкның татлы тәмен белсен, туган халкым сөйләр телне шишкән. Яралганмын кара туфрагымнан, Идел судан, халык җырларыннан. Хәзер инде дөнья шишәр өчен үз алдыма табышмаклар куям. Мин дә җавап эзлим әткәм кебек. Мин табышмак шишәм нәселемә. Аяк кулын вакыт шишәр аның, сөйләр телен кемнәр шишәр менә. Мин табышмак шишәм нәселемә. Мөдәррис Әгъләмовның үз тавышын ишеттек. Әйткәнебезчә, Татарстан радиосы фондында шагыйрь катнашындагы беренче тапшыру бар. Язучы Җәүдәт Дәрзиман тарафыннан эшләнгән тапшырудан бер үзек тыңлыйк. Менә бу үзек безгә калса, Мөдәррис Әгъләмовның шәхсен тулырак күз алдына китерергә мөмкинлек бирә кебек. Мин хәтерлим, 1968 елның апрелендә хәзерге Тинчурин театры бинасында, ул вакыт әле Галиәсгар Камал театры иде, язучылар съезды иде. Һәм шунда бер төркем студентлар күктән листовка яудырдылар. Ул заманда листовка сүзе әле тарихка гына мәгълүм, китаплардан гына укып белә идек, һәм без аның тыелган нәрсә икәнен бик яхшы аңлый идек. Дөрес, бу листовкалар язуда синең катыш булганын бик яхшы беләм. Ул листовка әлбәттә татар әдәбияты турында, шул көннәрдә яшәп килгән кысынкылык турында һәм сүз ирегә кирәклеге турында иде. Җәүдәт туган ул бик бәхетле көннәрдә булган һәм мәгънәсез көннәрдә булган. Беренчедән без әле аңлап бетмәгәнбез, 68 ел нәкъ шул листовкалар вакыты Чехословакиягә Совет армиясе кертелү, десант төшерелү вакыты. Бу инде листовкалар вакыйгасы Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә. Разил Вәлиев безнең Мәскәүдә укый. Ул кайтты, сиз алды бу. Һәм шунда инде без язырга уйладык. Ул да булса яшьләр журналы сораудан. Идел журналын сораудан башланып китте. Мирсәяга ул вакытта Язучылар союзы председателе иде. Мирсәяга доклад ясаган вакытта 3 тул листовкалар. Без ул вакытта бик балачага булганбыз, дөресен әйткәндә, яшьлек белән. Ул шул кадәр бер катлы язылган бүгенге күзлектән караганда. Әмма аның үзенең реакциясе ул заманда булды дип уйлыйм. Уңай яктан түгел. Әле студентларны күпме йөрткәннәрен хәтерлим мин. Һәм әле безнең кафедраларга килеп шактый гына әңгәмәләр булганын хәтерлим мин. Алары бар инде, анда берничә кешене университетта чыгардылар. Бөтенләй яңа бәйләнеше булмаган кешеләрне дә. Әмма һәр хәлдә бүгенге күзлектән караганда мин обкомга, безнең югары оешмаларга нәрсә тәэсир итте дип уйламыйм. Алар бар, безгә журнал бирмәде. Матбугаттан инде иркенлек бирелмәде. Әмма бүгенге яшьләрнең дә бер шулай мотор итеп дулауларын бик теләр иде. Мөдәррис Әгъләмовның Җәүдәт Дәрзиман белән әңгәмәсендәге тагын бер урынга тукталыйк. Мәсәлән, бер 3 ел элек туганның кызы укырга керде университетка, һәм шуңа минем Тукайдан хатлар поэмасы туры килгән. Экзамен бирә алмаган. Үземнең якын сеңлем инде ул.
Ул поэманы белә, яхшы белә, зөкләрендә укый белә. Әмма сорау шулай куелган, Мөдәррис Әгъләмовның Тукайдан хатлар поэмасында халык иҗаты үрнәкләрен күрсәтегез диелгән. Мен мәсәлән үзем шул поэманы язган кеше, мин үрнәкләрен үзем дә күрсәтә алмыйм. Ничек ул изаһын бирә алсын? Һәр соңында аңладым мен, ул Твардовский поэмасыннан русча бирелгәнне Мөдәррис Әгъләмов дип үзгәрткәннәр дә русчадан татарчага тәрҗемә ителгән. Безнең мәсәлән бик күп кандидатскийлар, докторскийлар яклалган иптәшләребезнең күбесе рус теленнән тәрҗемә аңлап та булмый. Заманында мин үзебезнең зур галимебез Гали Халитның Шыр заман стиль дигән китабын бүләк иткәч укыдым. Анда бит ярымлык җөмлә бар. Нокта куелган, өтер куелган, ике нокта куелган бит ярымлык җөмлә. Китабын күтәреп килдем. Гали агама әйтәм, шушы җөмләне гап-гади генә сүз белән аңлатып бирегез әле. Ул аны ярты сәгать буе укып утырды. Һәм аннары әйтте, менә Әгъләм шулай мәсьәлә. Никадәр аңлашылмаса, шул кадәр фәнни була ул диде. Бу бик аяныч әйбер. Безнең бу җәһәттән Аллага шөкер менә Казан утлары журналы бик усал, үз кыйбласын тота. Инде байтак кына матбугатта безнең аңлап булмый. Татар сүзләре белән русча язылган поэмалар китте. Татар сүзләре белән русча язылган романнар китте. Һәм аптырап карап торасың. Җылардай буласың. Мәсәлән, мин шул уңайдан тукталып әйтәм. Мирсә Әмирнең без бала чакта укыган Агыйдел ничек икән? Агыйдел җырлап тора хәзердә. Йөзек каршы ничек икән Фатих Хөсейнең? Ул хәзердә җырлап тора. Шулай булгач безнең үткәнебез бар. Үткәне зур булган халык бер качанда киләчәксез була алмый. Бары тик безгә әз генә ойнып китәргә, башны күтәрергә нигезле булырга кирәк. Аннары менә соңгы елларда шигърияткә, әдәбиятка килүче әзәйде бит инде безнең бигрәк тә ир егетләрдән. Мин күптән түгел хезмәттә шуларда очрашу да булдым. Алар белән сөйләшү, алар белән уйлашу үзе бер рәхәт. Аларның инде сораулары да беренче шигырегезне кайчан яздыгыз дип мәктәп укучылары кебек сораулар түгел. Үзеңнең дә башыңа килмәслек, мәсәлән, көтмәгәндә сорау бирәләр. Башка планетада сезне аңласалар, шул планетага барып төшкәч, сезне аңлаган кеше очраса, кайсы шигырегезне укырыгыз. Менә син шунда инде бөтен иҗатыңны барлап чыгарга мәҗбүр буласың. Ул минут эчендә җавап бирергә әйбер. Җавап динде булды инде. Мәсәлән, минем дә сорау бирәсез килә Мөдәррис. Кайсыдыр планетага барып төшкәч, сезне аңласалар беләсез, кайсы шигыреңне яратып укыр идең? Мин әйтәм, шуны укып карыйм әле, сез башка планетадан килгән кешеләр инде әйтәм. Мин башка планетадан, сез башка буын кешеләр дип бердән-бер балласын укыдым. Нем турында бердән-бер балласын укыдым. Аңладыгызмы әйтәм? Аңладык диделәр. Әмма бу безнең әбиләребез турында диделәр. Җаваплар да әйбәт аларның да. Чөнки ул әниләренең әниләре турында. Ул минем әни булгач, аларның әбиләре була инде. Иделнең иң гүзәл җирендә шәм кебек сузылып үскән ул. Борынгы җырларда җырланган чишмәгә суга дип төшкән ул. Авылның гармунчы егете аны нәкъ шул чакта күргәндер. Алмадай кызлар күп авылда, арада ул гына бердән-бер. Кичләрен уенга чыкканда бер кемгә сиздерми чыгарга, яхшыга киясе күлмәген чыгарып яшергән чыланга. Үзе дә кичергән әнисе, аның бу хәйләсен белгәндер. Хәйләкәр кызлар күп авылда, арада ул гына бердән-бер. Күвәләк шикелле талпынып очкан ул бер чыккач иреккә, яшьлектә кал икән гомерлек уйнап та, җырлап та, бип тә. Ул бәлки нәкъ шушы уенда яшьлеген затып көлгәндер. Һәр кемнән узачак ул бәйрәм, һәр кемнең яшьлеге бердән-бер. Ул кемнән кимәле, ник әле яраткан егетенә чыкмасын. Туй белән биргәннәр аны да искечә укытып никахын. Кем белә? Бәлки ул чакта бу безнең туйларда кергәндер. Ак туймы, кызылмы, барыбер. Ул аның туйы бит. Бердән-бер. Аннары бу сугыш. Узату. Аерылу иреңнән 4 елга барган бу сугышның гадабы барачак күп елга. Үпкәдән килгән бу каракан, симәнә ташыган үрдәндер. Ире исән сау кайтачак. Ул аның ире бит. Бердән-бер. Зур сугыш узды ул. Тик менә тын кыса кимерә үпкәне. Ире дә исән сау янында. Бу сугыш бетсә дә үтмәде. Тәүлекләп игеннәр урганда, ул аңа шир булып сеңгәндер. Идәндә сабые үрмәли. Ул аның сабые. Бердән-бер. Идәндә сабые үрмәли. Алырга иде бер кулыңа. Бу соңгы теләге үтәлми. Шем кара күзләре йомыла. Аның шикелле бу илдә меңләгән хатыннар үлгәндер. Онытма кешелек,
Ул минем әнием иде бит. Бердән-бер. Хатын-кыз һәм иҗат, хатын-кыз һәм шигърият. Үз чорында ул Тукайлар чорында Музафариялар килгән, Афатташлар килгән, Такташлар чорында. Ул вакытта ул үзе бер вакыйга булган, бер хатын-кыз шигырь язса. Искиткеч вакыйга булган, хатын-кыз сахнәгә менсә, хәзер бердә мин гаҗәп дип санамыйм. Әмма мин аның бүтән бурчыганы нәрсә? Аларның барысы бер төсле булу. Аларны аерып алып булмый. Мәсәлән, уку белән кем икән авторын әйтеп була безнең шагыйрьләрнең. Әйтик, Саҗидә апаны башка кеше белән Саҗидә апаны бер кем белән мутый алмыйсың. Лина шагыйрь җанны бер кем белән мутый алмыйсың. Бу дистәләгәннәр арасында шигырь техникасын өйрәнгән, рифмовка алган һәм шул рәвештә. Алар теге җаннан чыккан шигырь түгел, актарылып. Саҗидә апаның актарылып чыккан шигырьләр. Мәсәлән, мин соңгы еллардагы шагыйрьләрдән Лина шагыйрь җанны ул шагыйрь түгел. Шагыйрьләр күбәйде, Саҗидә апа кебек. Лина кебек шагыйрьләр юк. Иратлар булмау. Анса аңлашыла. Чөнки заман шул. Ул нишләп шигырь язып жүрсен әле коммерция заманында. Бөтен дөньясы капчык акча сугып яшәгәндә. Әмма ул вакытлай бер. Һәрхәлдә без бүген килмәсә дә узган килгәннәр белән дә бик бай гына яши ала торган халык әле. Аллаһга шөкер, кылгалыларыбыз белән, Тукайларыбыз белән, Такташларыбыз белән, Туфаннарыбыз белән, Зөлфәтләребез белән, Файзуллиннарыбыз белән. Аллаһга шөкер, аларның мәтәле килгәнне дә күптән түгел генә. Мәсәлән, инде үземне бер дә карт дип санамыйм. Бер кайлар бар, шигырьдән бераз китеп торсалар да, бер кайлы драматург булып та киттем. Бик әйбәт. Булса безнең Такташлар драматург. Ясын безнең хатын-кызлар да үзеңә әйткәндә, хатын-кызларның булуы бик әйбәт. Алар булмаса бик күңелсез булыр иде. Шагыйрь, иҗат тәкъдире, аның бу җиргә килү максаты турындагы уйланулар Мөдәррис Әгъләмовның журналист Флүрә Низамова белән әңгәмәсендә дә дәвам иттерелә. Бу язмада шулай ук безнең радио фондында саклана һәм әйтергә кирәк, бу Мөдәррис Әгъләмов биргән соңгы интервью. Менә шагыйрьлек сезнең үзегез өчен, шагыйрь кеше өчен нәрсә ул? Шагыйрьлек ул миссия. Шагыйрьлек ул халык алдында иң зур җаваплылык. Хәзер инде гаҗәп түгел, халык белемле, укый, яза белә, көндә җыр тыңлый, радио, телевидениедан ишетеп тора. Шуңа күрә туган телен яхшы белсә, һәр татар баласы, татар кызы, татар егете шигырь яза ала. Ул белемле, шушы дәрәҗәдә бер ай шөгыльләнсә, шигырь яза ала, китап чыгара ала. Шуңа күрә бу шагыйрьлеккә керми. Мәсәлән, безнең бишәр китап чыгарган иптәшләр бар. Бу шагыйрьлек түгел. Шагыйрьлек ул әйткәнемчә, ул миссия, ул табигатьтән бирелгән, Ходай Тәгаләдән дип әйтик. Хәтта табигатьтән бирелеп тә, Ходай тарафыннан иңдерелеп тә шагыйрь була алмаган кешеләр бар. Монысы инде менә шул милләт алдында җаваплылыкны күтәрүдә авырык санган кешеләр. Авырыксына, чөнки аның иркенрәк, татлырак, җилвәгәйрәк яшисе килә. Кеше кебек дип әйтергә була инде аны. Инде әгәр дә син халкың алдында шундый җаваплылыкны алгансың икән, Ходай сиңа шундый миссия тапшырган икән, бу бик авыр эш, моны күтәреп бару. Бик күп рәхәтлекләрдән, бик күп мөмкинлекләрдән, бик татлы әйберләрдән чикләнергә, мәхрүм булып яшәргә чикләнергә туры килә. Менә шул вакытта инде үзеңнең бераз кимсенү нәтиҗәсен. Әмма менә шу җаваплылыкны тоеп, бу кимсенү хиссен җиңәргә кирәк. Нишләп әле бу бит инде уртак булган шагыйрь, миннән әйбәт яши дип кешедән көнләшмәскә, хөсетләнмәскә, үзеңнең кем икәнеңне белеп эшләргә, үзеңнең кем икәнеңне белеп яшәргә кирәк. Әгәр дә шагыйрь үзенең кем икәнен белеп җаваплы оныта икән, бу инде уртак шагыйрь дигән сүз. Менә сезне генә айырып, кемнедер айырып, менә булар бит шын сүзне әйтәләр, шын мәгънәне әйтәләр, миңа кирәк мәгънәне әйтәләр дигән кешеләр. Ул шагыйрьләр әз булган шикелле, шигырь укучысы да әз инде. Соңгы елларда ул бигрәк азайды, гомумән китап укучы. Ул бездә генә күзәтелми, ул бөтен дөньяда күзәтелә, башка илләрдә дә. Европада инде күптәннән 100-150дән артмый китапның тиражлары. Әмма аларда бик югары китапның бәясе. Менә бер генә мисал китерәм. Минем 800 битлек китап чыкты. Андый зур китапны чыгару бәхет. Әмма ул гонорарсыз акча түләнми. Алар миңа 1000 китап бирделәр. Менә сат, шуннан гонорар эшлә. Ничек инде мин моңа кадәр
шушы яшемә җитеп китап саткан. Кәсепнең рәтен белмәгән кеше. Кәсепнең рәтен белмәгән кеше, аның белән шөгыльләнә алмыйм, аның артыннан йөри алмыйм. Әмма инде без әле яңа системага, менә бу яңа яшәешкә күнегеп тә җитәлмибез. Аннары хәзер безнең поэзиягә, шигърияткә килүчеләрдә егетләрдән юк. Нигездә халык шигырь һаман яза. Яшьләр арасында да күп ул. Ләкин сыйфат турында сүз бара. Менә шагыйрьнең миссиясын аңлаучы, яшьтән үк шуны сизеп йөрүче кешеләр әзәя. Менә ул нәрсәдән? Ул заман үзгәрүдәнме? Ул һәрвакыт шулай булган һәм шулай булачак инде. Менә Тукай чорын алыйк. Тукай чорында да 100дән артык шагыйрь бар. Аларның күбесе Тукайны кабатлап язган шигырьләр инде. Бәйтләр бик күп. Хәзер дә шул хәл. Ул кемгәдер ияреп, өйрәнеп, менә ихтибар итсәгез, хәзерге яшьләрдә менә кызларда бигрәк тә эпиграфларына гына ихтибар итегез. Марина Цветаевадан, Анна Ахватовадан куялар. Есениннән куялар, Пастернактан, Мандельштамнан куялар. Ник берсендә Саҗидә Сөләйманованың шигыреннән булсын. Аларның мин хәтта татарча шигырь китапларын укыдылар микән дигән шиктә туа кайчагында. Шуннан да ничек Саҗидә апаның асыкламыйсың аның шигъриятенә. Шуннан бер эпиграф куйган кыз баланы күргәнем юк мин. Аннары мин бик борчылмыйм да, менә укучы дигәннән. Ул һәрвакыт шулай булган. Ул шагыйрьләр төптән артмый ул. Беркайчан артмаган ул. Ә инде халыкның тоташ менә шулай күп шигырь язуына мин сөенәм. Әгәр дә инде алар шигырьгә омтыла икән, димәк әле безнең киләчәгебез бар. Язсыннар, чыксын китаплары, сөендерсеннәр, ичмасам үз туганнарын, үзләренең даирәсен сөендерсеннәр. Алар бит әле үзләре бер җәмгыять булып, ничектер менә бер төркем булып яшиләр, шуңа сөенәләр, шуны укыйлар. Мин моннан бер. Ләкин бит аның икенче ягы бар. Шушы өйрәнчек кенә кешеләр күп итеп китаплары чыгаралар, иҗат кешеләр үткәрәләр, үзләрен шагыйрьлеккә дәгъва итәләр, язучылыкка дәгъва итәләр. Алар күмеп китмиләр микән? Чын сыйфатлы, чын мәгънәсендә язучылар исемен күтәрердәй кешеләрнең санын. Мәсәлән, барыбыз да бер торган бер дин инде ул. Соңгы вакытларда яшьләр килмәй инде әдәбияткә менә. Әмма ул вакытлы күренеш. Булачак, мин аны көтәм менә хәзерге яңа мәктәпкә кергән 4-5 класста укучы балалардан көтәм. Әгәр дә алар шушы вакытта гимназиялардан, лицейлардан, татарча мәктәпләрдән, мөмкинлекләрдән файдалансалар, бу укытучылардан да тора. Мен шуны сорамакчы идем. Нишләп сезнең сүзләргә җырлар әз? Ул шагыйрьләрнең җыр тексты бик сирәк очракта язганнарын беләм мин. Махсус язганнарын. Махсус язганнарын беләм. Мәсәлән, Такташны алсак инде без. Ул үзе үлгәннән соң гына Җәүдәс Фәйзи аның кичәсен узарга кирәк булгач яза Урман кызын. Тукайда дагы бер-икәү генә ул халык көенә язган. Тукайның сүзләренә язылган җырлар нигездә бөтенесе дә соңыннан безнең зур композиторларыбыз тарафыннан соңыннан язылды. Гомумән Тукай җырлана инде. Хәзерге композиторларның безнең берсе дә шагыйрьләрне укымый. Нәкъ. Шагыйрьләрне укымый. Мәсәлән, Зөлфәтнең ярты китабы җырлап тора. Аңардагы җырлар, аны бер генә җыры бар, җыр тексты итеп үзе язган бер генә җыры бар, һаман яратам. Ул аны әзер музыкага язды чөнки. Фәрит Хатиповмы? Фәрит Хатипов ул аны җыр язам дип язды. Калганнары барсы да Зөлфәтнең җыр тексты итеп язган тугралы шигырь. Сезнең үзегезнең ничә җырыгыз бар? Бер-ике бар булган инде. Берсен генә язып бирдем мин җыр тексты итеп, Серле йөрәк дигән җыр. Рифкат Әүли Муса. Рифкат Әүли, әзер музыкага яздым мин. Аннары тагы бер бар икән, Фәрит Хатипов Явакарлар дигән җыр. Башка юк та. Аннары мин җыр тексты язучы шагыйрь түгел. Ул бик зарарлы әйбер. Әгәр дә мин моннан 30 ел элек мөмкинлегем бар иде, бик каты җыр язып, танылып, популяр булып китәргә яза башласам. Мин аны сиздем ул куркынычны. Ул шагыйрьлекне бетерә. Шуңа күрә Хәсән ага кичәтте мине, бер җырлар белән кирип китә күрмә. Сразу бетәсең диде. Гаҗәп бер факт әйтим мин, ничә ел Акыш күлендә яшәгәнегезне белмидем. 32 ел булган икән әйттегез бүген, әйме? Бу гаҗәп нәрсә. 32 ел булды. Сез бит анда бер фин йорты дип атала торган, теге калтырап торган суык йортта яшәдегез ничә еллар буе. Ничек ул шулай килеп чыкты? Акыш күле үзенә бер изге җир инде ул. Анда халык җылый, туңарлык түгел. Ул Сибгат абыйлар, ул Риза Ишматлар, Хәсән Туфаннар, Нәби Дәвлиләр, анда Ибрай Газилар, кайберләре белән 10 ел, кайсы белән 20 ел бергә яшәргә туры килде. Һәр көн күрешәсең. Бөтен яңалыкны хәбәрдар булып торасың.
Казанутларның яңа саны килсә бергә тикшерәсең, бергә утырып. Алай-болай йөри башласаң, сине алар күзәтеп кенә тора, син аларның сагында. Менә ул Аккүз күлен бетерделәр инде хәзер. Ул иҗат йорты, анда бер 3-4 кенә язучы калды. Без аңлашыла. Мен сезнең үзегезнең менә ничек урман кешесе буларак яшәүегезне үзегезнең авыздан ишетәсем килә. Анда бит инде берничә шартлар юк. Сез утын ягып яшәдегез инде анда, әйме? Утын ягып инде, утын. Авыл кешесе кебек яшәдегез ничә еллар буе. Мин бит урманда үстем, урман эчендә. Безнең баскычтан йөгереп төшүгә урманга кирип китә идең. Безнең урман ачлыктан алып каладыр. Еләк җимеш урманнан, бүтән үлән урманнан. Сез табигатьтә яшәргә җайлашкан инде. Хәтта балга кадәр урманнан. Гөмбә урманнан, гөмбә инде. Монда Аккүз күлендә дә мин 32 ел идем ул гөмбәне. Сез мишләрне дә үзегез чыгардыгыз кебек. Мишләрне үзем чыгардым. Мин бер көннәрдә сонда утырдым, 11 тапкыр чыгарганмын мишне. Ой. Чөнки мин аны ел сайын булай ушамый тегеләй ушый, я плитәвлә эшлим. Я урысны кышыккеле менеп җыклый торган итеп эшлим. Телефонга утын күп кирәк инде. Аннары анда элек бит утын да иркен. Анда урманчы старту бригадасы бар. Аларга бераз төксәң, машинасы белән аударып китәләр. Шундыйрак тормыш иде анда. Минем ул төҗеп бетте инде, искерде, эшлеп төште. Шунысы кызык, йортыгыз ишелеп төшүгә туры килде сезгә яңа фатир бирүгә. Яңа дип әйтим инде, яңасы да түгел, искесе дә шул бер инде һаман. Мин бит ел сайын я көз көне, я яз көне бер ремонтлый идем аны. Ул йортны. Эшлим, төслим, түшәмен алыштырам, мишен алыштырам. Менә шул фатир алгач та мин аны көз көне дә, яз көне дә ремонтламадым, бармадым. Туйганда булгандыр инде, аннары теге җылда дагы утырасы килгәндер, архивларны, китапларны әзерләсе бар. Барсам, бер ул бөтенләй ишелеп беткән. Әле мин аны шулай карап торсам, тагы бер 30 ел яшәдем. Дәрис абый, дөрес сүзме ул? Сезнең шул елларда, менә соңгы берничә елда әле фатир алганга хәтле паспортыгыз да булмаган дип әйтәсез. Хәтта паспортсыз да рәхәтләнеп яшәгәнсез. Паспорт югалган иде шул. Мин аны якынча хәтерлим, кайсыдыр районга кайткач калды ул гостиницада. Ул җәйдә тәрҗә төбендә калган икән. Минем Казанда прописка юк. Казанда прописка булмагач, аны кая җибәрергә дә белмичә, ул 11 ел җәйдә яткан. Аннары аны якынча мин районнарына әйттем, шунда түгел микән дип Зөлфәтнең хатына Фирая ханымга әйттем. Фирая шул районнарга запрос биреп, эзләп таптаны. Фирая апа бик күп кешегә ярдәм итте. Факс аша ул паспортны күчермәсен җибәреп, мин паспорт алдым. Квартира бирделәр инде. Шунда әкәмәт булып алды. Минем ул вакытта булай иде. Сыр язучылар союзы билеты бар. Аның белән теләсә кая барып, теләсә кая кирип буладыр. Язучының дәрәҗәсе, сыр язучылар союзы дигән билетның дәрәҗәсе гаять зур иде. Ул иҗат кешесенә хөрмәт зур булган. Хәтта уртак булган язучылар да рәхәтләнеп яшиләр иде. Ул вакытта өйләрендә эшләп утыралар иде. Сез бит инде берничә ел газетларда эшләп алдыгыз да, соңгы елларда мәсәлән эшләмисез. Ирекле язучы, ирекле шагыйрь. Мин үзенең кысан яшәүгә күнеккән инде. Рәис Даутов әйтмешли, минем остазым бар Рәис Даутов. Рәис ул үлән ашап та тора дигән. Шуның шикелле, мин бик талымсызмын. Яздан көзгәчә урманга кайтып кергән идем. Журналист Флёра Низамованың шагыйрь Мөдәррис Әгъләм белән 2000 еллар башында булган әңгәмәсенең язмасын тыңлыйбыз. Дәрис абый, без әйтмәдек, менә әзрәк кенә әйтеп бетермәкне шул матди як турында сөйләгәндә, Тукай премиясын ничек алганыгызны һәм сезгә хәерчегә җил каршы диләр бит. Тукай премиясы алган елларда нәкъ сез алганда, Рәш Рәфи, Әлфия Авзалова сез алган елны бөтенләй акчаның бәясе бетте дә, сез аны нигездә алмадыгыз дип әйтергә була. Нәрсәгә җитте ул сезнең Тукай премиясын? Ни алырга? Байыдыгызмы сез аны? Тукай премиясы 20 мең ул вакытта 20 мең машина бәясе. 92 ел бер машина бәясе 20 мең. Ә инде аны 93 елда февральдәме, январьдамы бирделәр. Хатлары килде. Килеп алды. Инде бу вакытта без үзебез 800 сум акчаладык. Редакциядә мен вакытта шәһәр миллионга китте ул вакытта. 800 мең Дәрис абый. 800 мең, 900 мең. Без инде аладык 12 мең, мин хәтерлим, декабрьдә үк. 900 мең аладык. Шуннан Нәҗибә белән бөтен акча бетте. Ленин урамыннан, хәзер Кремль урамыннан барабыз. Акча юк. Кайналасы барса, кайналасы бар. Кайсы редакциядән киләбез, икәү сөйләшеп. Нәҗибә әйтте, 20 мең кире баглайга ди. Иписте алырга булса да ярар. Кремльгә кирип киттем мин. Аны тиз генә актарып таптылар да 17 мең акча бирделәр. Кайтып җиттек, янына җиткәч, бер абзый сыер баш сата. 15 меңгә бирәм ди.
Давай уничка бирме әйтәм. Бер Тукай премиялык. Бер Тукай премиясы. Шуннан Нәҗибә аны кайнатып, дөге кушып, бик әйбәт тушонка ясады. Кыш көне рәхәтләндек инде шуңа. Тукай премиясын аршибыз дип Нәҗибә. Бер сыйыр башына җитте сезнең Тукай премиясы. Тукай премиясы. Мөдәррис Әгләмовның Флүрә Низамова белән әңгәмәсеннән бер үземтә тыңладык. Шагыйрьнең соңгы интервьюсы. Гомеренең соңгы мизгелләре якынлашканын үзе дә бәлки тойган чагы булгандыр. Һәм менә шул әңгәмәне ул үзенең бер шигыре белән тәмамлаган. Яшьлектән бер сәхифә калган Казанутларында 68 елны минем Иракка китеп бара дигән шигырьләр бәйләме чыккан иде. Мине шул танытты инде халыкка, шул шагыйрь итеп. Шуннан үзәк шигырен укыйм әле. Дәреслектәрдә дә бар инде ул. Рәхмәт итегез. Җир киләчәге, сабыйлар, аларда иде көнем, пионерлар йортында мин рәсемнәр карап йөрим. Калганнары минем артта берсе аңлатып бара. Абый, әйдә син монысын читкәрәк китеп кара ди. Еракка китеп кара. Синәм, карыйм, соклангыч, якыннан буяу гына, ерактан кашемир яулыклы бер әби карап тора. Бу яктагы көннәремнең соңгысы җитеп бара. Кемдер дә шәкебек миңа, еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Үз халкыңның киләчәген, үткәнен, бүгенгесен, кайгысының, шатлыгының зурлыгын белер өчен еракка китеп кара син. Еракка китеп бара. Абый мактармы дигәндәй, сабыйлар көтеп бара. Күңелдә һаман шул сүзләр. Еракка китеп кара син. Еракка китеп кара. Үз үзеңнең кемлегеңне белер өчен еракка китеп бара. Еракка китеп бара. Еракка киткән саен Мөдәррис Әгләмовның кем булганлыгы, аның иҗаты нинди урын тотканлыгы безгә ачыграк аңлашыла барачак әле. Шагыйрьнең иҗаты һәм шәхесе турында менә шундый уйланулардан соң аның шигырьләренә сүз бирик. Моннан берничә ел элек Галескәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Мөдәррис Әгләмнең иҗат һәм тормыш юлына багышланган әдәби музыкаль композиция куйганнар иде. Шул язмадан бер үзек тыңлыйк. Кай төбәктән башланган сыңаның җыры, кай төбәктән юл алган ул шигъри чишмә. Мөдәррис Әгләмов тумышы белән Зәй районының Биштубаш авылыннан. Сугыштан соңгы татар авылының ачы язмышы шул Нарасый сабыйның үз язмышына үрелгән. Сорауларына шигырьләре аша үзе җавап бирә шагыйрь. Сугышлыда сугыш беткән көн, укый Татарстанның халык артисты Хәлим Җәләлов. Сугышлыда сугыш беткән көнне авыл мәйданы игүләде. Бу көн өчен авыл 200ләп Гази нуры белән түләде. Онытылган йолалары купты, сугыш кына торган туктатып, сыерлары булмаганнарның да өстәленә менде сөт катык. Шундый муллык, яшь сабыйлар ашка, карт сабыйлар яшькә кыена. Шундый муллык, кайгы шатлыкларга әверелде сабан туена. Була алмый калган иде бит ул. Юк, түзмәде фашист бер көнгә. Ул татарны туйсыз, сабан туйсыз итәр иде булса иркендә. Булмас диде халкым. Ничә тапкыр ул өзелгән шушы капканы Гази нурдай ирләр авыр чакта күкрәкләре белән каплады. Булмас, булмас фашист диде халык. Синең башка әле җитәбез, татар бетә дибез. Ничә йөз ел әле телдә генә бетәбез. Әнә яши һаман бәйрәм итә Гази нурның туган төбәге. Гармун кадәр малай гармун тарта, уйный, җырлый татар киләре. Мәйдан
читләрендә аунап ята, сыерлардан калкыткан тояклар. Капчык киеп әле йөгерделәр. Чабыш булмый калды юк атлар. Атны һәм ир-атны күзәтеп, офак күзе кызарганчы түкте яшь. Хатын-кызлар дилбегәләр белән тартыштылар. Ир-ат юк көрәш. Ничә елга иң беренче тапкыр әйләнмичә ындыр артыннан урам буйлап, җырлап, җылап кайтты суырылган йөзле хатыннар. Шул елны Гафиятулла картка хәбәр китерделәр. Герой булган улың Газинур. Булар, монда чагында да герой иде, башсыз иде ул. Халык белми, әллә шатланасы, яшь гомерне әллә җәлләсе. Булар диде татар карты. Сыеп биткән шунда һәммәсе. Ялгыз калгач, ул йөрәген тотар. Кеше барда шулай дияр да. Сабан туйдан тол хатыннар кайта. Салкын түшәк, ялгыз мендәр көткән иләргә. Балалык. Укый Кәрим Тинчурин исемдәге татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Артем Пискунов. Баш өстендә кояш яна иде. Басу юлы, түзәр чара юк. Арба юлындагы суны эчтем, нәрсә булса булыр. Балалык. Йөрәгемдә сөю уты иде. Минем өчен ак юк, кара юк. Хәлем бетеп, шит ят суны эчтем. Һәм акландым әле. Балалык. Яна көя утка барып кирдем. Кая барам? Уйлар ара юк. Хыял башка, тормыш башка дие. Нокта куймак булдым. Балалык. Баш хәрефтән башлап китәр идем. Бер башлагач бармый чара юк. Сагындыра арба юлындагы суны эчкән бала чагалык. Кемнәрдер бүген сусау алган, шул миндәге газиз балалык. Миндәгенә арба юлындагы суны ятып эчкән бала юк. 1946 ел 15 октябрь. Шул көнне әти-әнисенең зур куанышы булып дөньяга килә ул. Колхозчылар гаиләсе булса да бу йортта җыр-моң тынып тормый, әти сиздереп гармунда уйный, әнисенең матур җырлавына сыкланмаган кеше юк. Менә шуңа күрә дә мөдәррис үтә дә нечкә күңелле, моңга гашыйк булып үсә. Җыр сүзләрен ул бер ишетүдә отып кала торган була. Әмма бу түгәрәк тормыш бик озакка бармый шул. Мөдәррискә 9 яшь вакытта 5 сабыйын калдырып, әнисе мәңгелеккә күчә. Кечкенә мөдәррисне тәрбияләү тулсынча апасы Рәсимә өстенә төшә. Апам укый Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Дания Нуруллина. Балалары да бар. Ул һаман бала итә. Ташлап эшләрен иң беренче булып килеп җитә. Нәрсә булды, энем? Нишләдең? Җомга көннәрендә хәер биреп, юрата да күргән төшләрен тыны бетеп килеп керә. Нәрсә булды тагын? Нишләдең? Уйламас та, аңламас та ахры. Мине нинди зәхмәт сукканын. Теләр әмма бөтен шишмәләрнең минем өчен агып чыкканын. Табибләрнең яңа авыру табып, сирен эзләп төбенә төшкәнен ишетә дә миндә изен таба. Кайчан булды, энем?
Нишләдең? Уйламаста, аңламаста ахры, нәрсә белән кайный бу башым? Яңа дару чыкса, уйлап сөенә, минем өчен кирәк буласын. Газетларда укып, палачларның Виктор Хара гомерен кискәнен, үзгәләнеп, ачынып килеп җитә. Күпне язма зинһар, нишләвең? Уйламаста, аңламаста ахры, бу бит минем рухи таләбем. Тик саулыгым, тик байлыгым өчен йөгерсен мәллә минем каләмем. Минем иртә януымнан курка. Ахрыларын беләм уйының. Мин үлгәч тә теләр агачларның мине сагынып яфрак кыюы. Дөнья хәрәкәттә. Укый Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Ришат Әхмәдуллин. Алып китте башта әниемне. Аннары килде әтигә. Башына уй төшкән бер яшь үсмер. Йоклый алмый ятам сәкедә. Тәрәзәдән өйгә якты сузып, мин тилмереп көткән ай чыга. Ак кагазгә ачы юллар тама. Шул юллардай ачы тамчылар. Әйдәндә нәни ак бәрәннәр. Себеркегә башын төрткәннәр. Әйтерсең лә алар минем кебек ай чыгуын гына көткәннәр. Шыбыр-шыбыр ак кагазны алсам, бәрән себеркесе шыбырдар. Шул аваздан, шул аһәңнән туды иң беренче язган шигырьләр. Шыбыр-шыбыр күктә яфрак шавы. Шыбыр-шыбыр күктә суда, җирдә су шавы. Шыбыр-шыбыр, шыбыр-шыбыр. Ничә еллар буе минем күңел җырга сусады. Шыбыр-шыбыр җәен яңгыр яуса, тәрәзәмә какса кыш, буран. Мин шушы ак кагазгә түксәм, шуннан бөек халәт юк туган. Шыбыр-шыбыр, дөнья хәрәкәттә, гомер буе шулай шыбырдар. Шул аваздан, шул аһәңнән туды иң беренче язган шигырьләр. Мөдәррис Әгъләмов үзе дә безнең арадан иртәрәк китте шул. Әмма аның дәвамы калды. Әйтер сүзен безгә ирештиреп торучы китаплары калды, нәсел җибен дәвам итүче балалары калды. Күкрәгендә аның ике кош. Укый Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты Алмаз Сабирҗанов. Мин кайтырмын әле, ниләр диме, үз дигәнчә бара бу тормыш. Мин кайтырмын, иркәләүне белә, синең күкрәгеңдә ике кош. Иреннәрең көтә, янып көеп, ишетермен үпкә сүзләрен. Борының көтә, Хималайдан биек, аннан биек яна күзләрең. Адымымны мин бүгенге юлга кыйгач кашларыңнан башладым. Бик әйләнеш булыр кайтуым да, әйтеп тора кыйгач кашларың. Барыбер мин кайтырмын әле, гомер кичерсәң дә кай якта. Аякларда дөреслек юк диләр. Ялган, йөрәк кушканныкы аякта. Мин кайтырмын. Рәнҗү калдырырдай гаепләрем булды минем дә. Тел сөяксез ни сөйләмәс диләр. Ялган, сөеп исергәннең телендә
Тормыш шулай. Синең бар ул, минем әле тагын минем бар. Мин кайтырмын. Бары бер йөрәгеңдә мин ясаган кара миңең бар. Кара миңең, минем кара кыз. Яшь егетләр, бик сак карагыз. Күкрәгендә аның 2 кыш. Әнә шулай бара бу тормыш.